Ялкын журналы берничә ел дәвамында яшүсмер һәм яшь кызлар өчен бик матур дип исемләнгән проект алып бара. Әлеге проект кысаларында кызларны матур киенергә, образлар сайларга өйрәтәләр. Проектның быелгы үзенчәлеге образларны милли элементлар белән тулыландыру. Чарада 6 коллекция тәкъдим ителде. Аларны беренчеләрдән булып Динә Нәҗметдинова күреп кайтты. Бик матур проекты Идел буе халыклары милли киемнәрен һәм аксессуарларын заманча образларга яраклаштыруны максат итеп куя. Һәрбер хатын-кызның матур заманча бүгенге көннең модасына туры китереп киенәсе килә. Шул рәвешле стилистка мөрәҗәгать итә. Бу показ, шундый үзенчәлекле показ, без милли аксессуарларны алып, республикабыздагы яшәүче милләтләрнең аксессуарларын алып, яшүсмерләргә туры килә торган образлар җыйдык. Стилист сүзе буенча быелгы сезонда зәңгәр һәм яшел төсләр өстенлек ала. Беләзекләр һәм муенсалар аеруча образны тулыландырып тора. Әлеге чарада төрле милләт мода бизәкләрен яраклаштырып, дефиле үткәрелде. Шундый проект уйлап таптык, һәм инде аны тормышка ашырдык. Һәм безнең ул YouTube каналыбызда чыкты. Ялкын YouTube каналында һәм инде үзебезнең журналның битләрендә урын алды. Без төшердек Марый, Чуваш, Удмурт, Башкорт һәм инде әлбәттә татар милләтенең төрле аксессуар һәм киемнәрен шушы заманча гардеробка керттек. Ялкын журналы тарафыннан тәкъдим иткән бик матур проектына студентлар да бик теләп килгәннәр. Ялкын журналын бик яратам, укып барам, бик заманча яшьләр өчен журнал, гел яңа темалар актуаль күтәрелә. Бу проект миңа бик ошый, чөнки ул мода турында, заманча матур киенү, матур аксессуарлар турында миңа бу тема бик ошый һәм шуңа күрә мин әлеге проектка уңышлар телим. Чара дәвамында кунаклар өчен интерактив уеннар, лотерея уйнатылды, бүләкләр тапшырылды. Нинди формада булырга тиеш татар кешесе, татар җегете, татар кызы ничек киенергә тиеш, сезнең кулда, сез киләчәгегезнең. Динә Нәҗметдинова, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары.